Кызлар мондамы? Егетләр мондамы? Кызлар мондамы? Супер! Әзерме? Кайчан да булса барысы бетәчәк Һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчан да булса барысы бетәчәк Һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Ә урамнарда бетәчәкме? Юк, бетмәсен. Хәзерге вакытта яшик, Алла ярдәм итсен. Ярдәм итсен түгел, ул бит язып биргән. Ә без шул юлдан барабыз күзләр ут күргәннән бирле. Очрый кешеләр төрле-төрле. Кирәкми көтәргә ак көннәрне. Тотып калыйк, дуслар, бу мизгелне. Әй, Алла, рәхмәт, мин бәхетле. Очрый кешеләр төрле-төрле. Кирәкми көтергә ак көннәрне. Тотып калыйк, дуслар, бу мизгелне. Әй, Алла, рәхмәт, мин бәхетле. Тагын кемнәрне итә алырмын мин? Минем көчтән килсә, мин шат кына, амин. А син, а без бергә көтәбез. Эзлик бәхетне, әйдә китәбез. Җир кырыена төнге айның яктысында каядыр еракка бар диемеш фанат. Ойна, көл, ярат, еларга да мөмкин. Әллә кем булып бетти, әмма ләкин кайчан да булса барысы бетәчәк. Һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчан да булса барысы бетәчәк. Һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Яшә сыман, иртәгә көнем бетәчәк. Һәм хыяллан, имеш мең еллык киләчәк. Орлыйк бер йолдызны бит беркем дә белмәячәк. Бирик берәрсенә һәм атылып янсын йөрәк бергә. Барыр идеме соң син иптәшкә? Әгәр яшәгән булсак мең яшькә кадәр. Булса да безнең юл хәтәр, һәм Ходай безгә булышсын. Барыр идеме соң син иптәшкә? Әгәр яшәгән булсак мең яшькә кадәр. Булса да безнең юл хәтәр, һәм Ходай безгә булышсын. Ә кем сорасын, кайда барасын, кемгә кирәк соң үзләре уйласын. Кешеләр елмайсын, күңелләре тулсын. Бу бит шундый гади, бу бит түгел тылсым. Күкләр исәнмесез, нишли якыннар, ничек анда алар безсез? Җавабы юк, без бәлки белмәбез. Амин, а син, а без кайчан да булса барысы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчан да булса барысы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Ничек бетер бу һәм кем килер без белмәбез. Амин, а син, а без. Куллар, куллар өскә! Казан кәефләр ничек?